Хәерле кич, нык гаилә, көчле дәүләт нигезе диләр. Ә замана гаиләләре ныкмысың, бәхетле гаилә төзәр өчен нәрсә мөһим? Бүгін біз студиябызга күп еллар бергә яшәгән бәхетле гаиләләрне чакырып, бу сорауларны үзләренә бирергә булдык. Хәерле кич, хөрмәтле кунакларыбыз, стажлы гаилә әхелләре. Гаилә, нинди гаилә нык була? Мәхәббәт белән корылганымы, әллә безнең яшьләр әйтергә яраткан просчетымы? Монда инде ир-ат һәм хатын кызларына бүлеп карарга кирәк әле сорауга җавапны. Нинди гаилә нык була? Искәндәр абый, сезгә карасам да, сүзне әйдәгез гүзәл ханымнарга бирик. Фәридә ханым, әйдәгез сездән башлыйбыз. Ныклы гаилә дигәндә, һәр никахта, һәр туйда яңгырый торган бик популяр бер сүз бар. Тигез һәм тиңең булсын дигән. Без моңа бик еш кына игътибар итеп бетермибез шикелле тоела миңа, чөнки тигез дигәндә без нәрсәне күз уңында тотабыз. Үзеңнең тигезең, ягъни социаль статус турында да сүз булырга мөмкин. Синең белән бер төрле даирәдә кайнаган һәм монда инде яшерен батырын ту финанс яктан да, аның гаиләсе хәллеме, синеке ниндирәк. Менә шул бөтен тигезлекләрне барлаганнан соң, дөрестән дә үзеңә тиңең дип сайлап алакта әле насыйп итә икән инде. Иң нык гаилә мөгаен шундый була торган. Бу татарда гомергә килгән хакыйкать дип әйтик инде, югана караян аяңсыз дигәндә, бер даирәдән аласың кызны, хәтта аның белән алдан таныш булмасаң да, сиңа димлиләр һәм гомер буе бәхетле гомер сөрәсең. Чөнки менә бу соңгы елда шушы гаилә учагы тапшыруы саларында гына да бик күп гаиләләр белән күрешергә туры килде. Һәм һәрбер сәйдә анда менә улларын ялгыз үстергән аналар да бар. Тигез булмаган гаиләдә үскәннәре дә була, икәү кавышканда бит инде. Нәкъ менә шушы киңәшләр, шушы сүзләрне яңгыраттылар алар. Улым, менә мин сиңа шундый киңәш бирәм. Ул да әтисез үскән, син дә әтисез үстең. Димәк, бер-берегезне кимсетмәссез, шуңа кавышыгыз дип киңәш бирдем дигән әниләр булды. Әтиләр тарафыннан менә синең әз генә кимчелекләрең бар, сәламәтлек ягына мәсәлән, аның кимчелекләре бар. Бер-берегезне кыерсытмыйча, берегезне икенчегездән өстен куймыйча яшәсәгез, гаиләгез ныклы булыр дип киңәш бирдек диләр. Фәридә ханым, бу уйлап төзелгән гаилә була. Уйлап төзелгән гаилә. Мәхәббәт нигезендә төзелгән гаилә түгел бит бу. Менә Зөлфия ханым, сез ничек карыйсыз мондай гаиләләргә? Мин үзем ирем белән 25 ел гына бергә яшибез әле без аның белән. Шуңа күрә безнекен әйтеп тормыйм, менә монда килгәндә кагылып киттем әтие белән әни янына. Алар 52 ел бергә яшиләр. Мин әйтәм, хәер тапшыруга барам. Әйтегез, мин әйтәм, сирегезне. Ничек сез шулай озак яшисез һәм бәхетле яшисез? Әти озак кына уйлаганнан соң, кызым, бер-береңне яратырга кирәк инде шул гына диде дә. Мин әйтәм, яшьрәк бер пардан сорасаң, алар әле акыл сата башларлар. Менә шулай кирәк, тегеләй кирәк. Әти шул уйлады да, бер-береңне яратырга кирәк, бер-береңне. Бу ират җавабы. Бер-береңгә юл бирергә кирәк. Шул гына. Менә безнең арабызда иҗатка да якын булган, шул вакытта фән кешесе дә булган Искәндәр сездән сорыйсы килә. Расчетмы, мәхәббәтме шулай да? Беләсез, монда минемчә бернинди дә конкрет рецепт булырга мөмкин түгел. Һәр гаиләнең үз бәхете. Шуңа күрә мин ничектер менә бусы өстенлек алырга тиеш, яки икенчесе өстенлек алырга тиеш дип әйтсәм дөрес булмаса, әйме. Но стаж дигәндә менә сезнең гаилә стажы. Мин дә мактанып куйым әле, әйме. Быел карчык белән яши башлауга 40 ел була, Алла бирсә. Әйме. Рәхмәт, юк, иртә бит әле котларга. Мин менә карчык дип әйттем, очраклы түгел. Мин аны өйләнгәч тә хатынга әйттем, сине карчык дип йөртәм дим. Шуннан соң инде башта ул бераз нитебрәк торды, сәерсенебрәк, кабул итмичәрәк. Хәзер инде исеме белән дәшсәм, үзе дә гаҗәпләнеп куя. Карчык дигәнне көтә. Ә сезгә ничек дип дәшә? Сер дигәндә монда. Юк, ә сезгә ничек дип дәшә, сезгә? Юк, төрле Искәндәр дип дәшә алмый, исем белән дәшә алмый. Ничектер мин ничектер кешеләр белән аралашканда әллә ни кошаматлар да табам, җылы кошаматлар да, бераз көлке кошаматлар да. Ничектер эштән килә улай. Балаларга да шулай, ни дә танышмый. Иҗади кеше бит инде сез. Ну, иҗади кеше түгел мин, юк. Ул хат иҗади юк түгел, иҗади гаиләдә үссәм дә, әйме. Ләкин барыбер монда кемнеңдер нигезендә, ниндидер гаиләнең нигезендә саф мәхәббәт ята һәм алар бәхетле булалар. Кашандыр безнең, мәсәлән, әби-бабайлар димләп кияүгә чыкканнар, өйләнгәннәр. Әти-әнисе
тәҗрибәсенә таянып. Чөнки өлкән кеше барыбер бит ул менә Фәридә дөрес әйтте. Тигез бер-береңә тиң кешене табар. Әти яни бәлки кай вакыт күбрәк аңлыйдыр, ул баласына бәхет теләп бит аңа ниндидер үзенә тиң булмаган яки үзенә килешмәгән кәләш яки кияүне тапмый бит. Монда бәлки андый гаиләләр дә бәхетледер. Ләкин быел хәзерге заманда күбрәк без мәхәббәт турында әйтәбез инде. Мәхәббәт гаилә нигезендә. Менә режиссердан сорыйк әле. Мәхәббәт дигән төшенчәне аңлатып бирә аламы икән, бәлки иҗат ягыннан. Нәрсә ул мәхәббәт гомумән алганда? Мәхәббәтнең нәрсә икәнен мин аңлата алмасмындыр. Ник дигәндә мин аны аңлап та тормыймдыр дөресен әйткәндә, Айваз. Ошату дигән нәрсә бар. Килешү дигән нәрсә бар. Төрле менә сүзләрне мин әйтәләмен, ләкин мәхәббәт мин аны аңлап тормыйм. Кинода ничек күрсәтер идең? Менә мәхәббәт күрсәтергә кирәк ир һәм хатын арасында. Нинди аларның тышкы күренешләреннән дип әйтик инде. Бер-берсенә мөнәсәбәтеннән чыгып. Анда бит мәхәббәтне мин сине яратам дип кенә гади генә күрсәтмисең, шулай бит? Хронометражны инде бу шарта шо дип китерәм икән, анасы манчык дип әйтим. Ул бит һәрбер пар, һәрбер менә Искәндәр абый әйтеп узды бит инде. Бәхет дигән нәрсә төшенчәндә, ягъни менә ничек итеп тигез итеп яшәү, матур итеп яшәү. Булар шуның хәтле авыр дип әйтмәсем, индивидуаль әйбер, һәрберебезгә шәхсән, һәрберебезнең үз тормышы ничектер алып бара. Мин сезгә караганда яшьрәк. Без әле 18нче елны гына бергә яшибез. Шуңа анасы менә безгә өйрәтеп тә килгәннәрдер, тәрбия дә шәйтеп биргәннәрдер. Башкаларга кысылма, үзеңнекенгә бел, үзеңнең ушагында, үзеңнең дөньяңда кайна. Гаилә турында сүз барганда инде. Шуңа күрә мин теге башкаларны күрмәскә тырышам, үзебезнекеннән ризамын һәм шуның белән тынычка яшим. Мәхәббәт дигән сорауга җавап бирә алмыйм. Безнең Алмаз ул күп балалы әти, сезнең ялгышмасам 4 малай. Мәхәббәт, бәхет турында сөйләштек, әз генә кризиска да киреп алыйк әле. Менә яшь парларда, яшь гаиләдә беренче кризис ул 4 елда була дип әйтәләр, икенчесе 7 елда. Менә бу ни дәрәҗәдә дөреслеккә туры килә, психологка мөрәҗәгать итәбез. Кризислар инде әлбәттә була инде ул. Менә һәм ул бар кешенең була, идеаль гаиләләр юк бит инде ул чынлыкта. Төрле проблемалар белән киләләр. Беренче елларны теге притиркалар башлана, инде бер-береңә җайлашу башлана. Менә аннан соң тагын инде дә проблемалар, шул проблемаларны сөйләшеп узып, гаилә бигрәккә күтәрелә. Һәм әгәр дә шуларны узса инде, ул инде нык гаилә булырга мөмкин инде. Мөмкин. Мин шуңа гаҗәпсенәм, гадәттә психологлар менә тикшергәнем бар, мин монда шәхескә күчәсем килми. Алар бит инде гаилә психологлары бирәктә шушы гаиләне ничек тә булса тагы да ныгайту, мәсәлән, ныгайту үстендә эшләргә тиешләр. Ләкин кайсы гына психологка төртмә, 2нче, 3нче, 4нче хәтта тапкыр кияүгә чыккан яки өйләнгән бу психолог. Бу бик җайлы шушы мөнәсәбәтне шушы юлын тапкан бугай үзе әйме? Шунысы кызык. Бер психологка барасың, ул сиңа бер төрле киңәш бирә, икенче төрле киңәш, өченче төрле. Кайсын тыңлыйсың, үзеңә кайсы туры килә, шунысын тыңлыйсың, әйме? Шундай җайлы. Алайда нинди авырлыклар белән очрашырга туры килә, менә шуның турында. Һәм психологларга мөрәҗәгать итәләрме менә мондагы безнең гаиләлеге шәхесләр? Менә тормыш дәварында бит төрле хәлләр була. Шуннан да ниндидер гаилә эшендә проблемалар, конфликтлар барлыкка килә. Зөлфия берәрсе белән бүлешә аласызмы? Мин үземнең тормышымнан бер мисал китерәсем килә. Бик бер генә ел түгел, әллә ничә ел мин иремне газаплап яшәдем. Мин аны хәзер әйтәм, ачык итеп әйтәм, чөнки мин нишләптер уйлыйдым, ирем мине бәхет итәргә тиеш дип. Һәм хәзер яши мин барбер бит инде аңладым. Мәйтәм, үзең бәхетле итә алмасаң, сине ирең дә бәхетле итә алмый. Бер кеше дә зур камераның беркем бәхетле итә. Чөнки әйтегез әле, барлык хатын-кызларга тагы бер кабатлап шушы фразаны. Үзеңнең эшеңдә гармония таба алмасаң, үзең дәвалый алмасаң психологик яктан, ирең бер нәрсә эшли алмый. Син гаиләгә бәхетле килеш кирип килергә тиеш. Ирең дә шулай, хатын-кыз да шулай. Менә шул очракта гына сез бергәләшеп, ниндидер тагын бер матур бәхетле гаилә тудырга. Хатын-кыз ир-атны бәхетле итәргә тиешме? Беркем дә бер кешене бәхетле итәргә тиеш түгел. Шуңа күрә һәрбер шәхес үзен карый психологик яктан. Тагын бер ысул белән гаиләне озаграк, җылы мөнәсәбәттә тотар өчен шушы ир белән хатын арасыларында
кочаклашырга кирәк икән. Мин озаграк күрешмичә торырга кирәк дип әйтеп торам. Анысы юк, кочаклашырга. Менә мин кичкенәдән без 3 бала үстек гаиләдә, безнең әти белән әни, әти эштән кайткачта, алар уянмыйча балалары алдында прихожейда озак кына кочаклашып торалар. Мин үтеп китәм, үзем уялам, үзем карап торам, мине кара. Әнә алмазның кочаклашуы 4 балага илткән. Ул сеңә, Айваз, ул сеңә. Хәзер без дә менә Италгат ирем белән без дә балалар алдында бер дә уялмыйбыз. Менә шундый җылы мөнәсәбәт күрсәтү. Кочаклашу булай гына түгел, ул фән ягыннан бөтенесе аңлатыла. Окситоцин барлыкка килә икән организмда, һәм шулай итеп сезнең мөнәсәбәтләрегез җылына, якыная һәм тагын да узаграк бәхетле яшәсез. Авырлыклар темасын безнең читер ачып бетермә. Нәрсә әйтәсезме? Юк. Авырлыклар темасын ачып бетермәдек кебек. Искәндәр абый, менә алайда бит инде менә бөтен гаиләдә бар ул әйбер, менә аерылышам, менә китәм дигән вакытлар булгалый бит инде. Андый вакытлар булдымы сезнең? Нормаль, абсолютно нормаль. Юк, аерылышам дип әйтмим инде, менә менә теге уллыктан узып ЗАГСка бармаска. Характер дигән нәрсә бар бит кешенең. Кызып китәсең инде кай вакыт, нишисең инде. Яки ниндидер бер ситуация килеп чыга. Нормальный күренеш ул. Алар андый нәрсәгә абсолют табигый карарга кирәк. Әйме? Юк, аларны теге үстерергә түгел, киресенчә ниндидер теге әллә кай тирәнгә кирип китәсе түгел. Дәшмичә йөр. Бер көн, 2 көн аннан соң бергә ятып йоклар. Аннан соң нормаль, бөтенсе нормаль итә ул, урынына утыра ул барсы да. Әле ярый без мөселманнар һәм бездә талак әйтү иратка гына бирелгән. Минем бер таныш хәзрәтем әйтүенчә, әгәр дә хатын-кызга да бирелсә, мондый хак кеше менә шу гаилә көнне 40 тапкыр аерылышыр иде. Әйдәгез рекламадан соң сөйләшүебезне дәвам итәрбез. Тоянота Эфирдә Таяның нуктасы тапшыру, без дәвам итәбез. Фәрдә ханым, сез бит инде гаилә тапшыруның алып баручысы буларак бик күп гаиләләрне күрдегез, төшердегез. Менә килеп керүгә гаиләнең нинди икәнен әйтеп буламы? Сез аны инде үзегез өчен ачыклыйсызмы? Монда ират баш, монда хатын-кыз баш, менә шундый әйберләрне сизәсезме? Мөгаен монда шул ичке сиземләү дигән әйбер ярдәм итә торгандыр, әлбәттә. Кайсының сүзе гаиләдә иң төп икәнендә, муенның кайсы якка борылганында чамалыйсың. Һәм мин үзем өчен дә бик күп яңалыклар алам бу тапшырудан, гаилә учагы тапшыруыннан. Үзем өчен дә бик күп гыйбрәт җыям. Тамашачыларга да шулайдыр дип өметләнәм. Чөнки безнең үзебезнең дә әле гаилә стажы әллә ни күп дип мактаналмын. 18 генә ел, әлхәмдүлилләһ шөкер, дәвамлы булсын. Менә әйттең бит, кризислар дип, аерылам дип чыгып китә торган вакытлар дип. Әлбәттә, ул һәр гаилә үзенчә кичерә торгандыр андый вакытларны. Миңа менә андый вакытта теге яшьлек максимализмы дип әйтәбез бит инде. Һәр хатын-кызның артында, киленнең артында дип әйтикме соң инде, кайнана белән әни бар. Менә шушы вакытта синең халәтеңне, күңелеңне аңлаган әниең акыллы киңәш бирсә, син бик тиз суынасың. Шундый вакытта миңа әни тыйымлап алды да, кызым, үзең тапкан карта, тарта мактыйсың, кунакның ишкене кадерле була. Барасыз да күгәрченнәр кебек шикердәшеп яшисез диде. Битте. Һәм башка андый сораулар бездә тумады, һәм турыга аның вакыты да булмагандыр инде. Чөнки бала тугач, бала мәшәкатьләре белән әкренләп бәйләнеп бара. Аннан соң Зөлфия әйтте, менә кочаклашу кирәк дип. Мәшәкатьләр күп булды, чөнки шулай ук сез 4 бала әнисе. Мәшәкатьләре дә була. Кочаклашу дигәннән балалар алдында дөрестән дә менә шушы, ул бит кочаклашу бер-береңә бирегеп тору гына түгел. Кайттыңмы әтисе? Мин кайттым әнисе. Хәлләрең ничек? Бар да яхшымы? Балалар әтигез кайтты. Менә шундый гап-гади сүзләр, гап-гади бер-береңә бәйләнешне алар күреп үсә, алар бит әни булырга тиешле. Алар гаиләдә хатын-кыз булып, ир хатыны булып яшәргә тиешле, кыз балалар. Ир балалар инде гаилә башлыгы булып тәрбияләнергә тиеш дип әйтәбез гаиләдә үк. Менә шушындай җылы мөнәсәбәтне күрсә, алар әлбәттә инде башкача фикерли башлый һәм эзләгән вакытта да әлеге дә баягы үзенә тиңен эзли башлый.
Кризисларда бит инде алар юктан гына чыкмый, юктан гына бар булмыймы? Кешене үзгәртәсе килә һәр вакыт. Минем дә гаилә стажы күп түгел, 13 ел гына. Һәр вакыт мин үземнең иремне үзгәртергә теләдем. Ул да мине үзгәртергә тели. Менә бу хис танышмы сезгә алмас? Теләге бар идеме? Юк, мин менә әйтеп уздым бит инде, мәхәббәтне мин аңлата алмыйм, нәрсә икәнен, ни өчен аңлата алмыйм, менә Фәридәгә кушыламдыр бу очракта. Сайлаганда карап сайла, кем сиңа кирәк? Нигә аны үзгәртеп интегрергә? Үзгәртәмәс сиңа. 6-да 60-ка, 7-дә 70-ка. Сайлаганда бөтен дөнья агачлы бетмиш ул аны. Сезне дә хатыныгыз үзгәртергә тырышмады бер кайчанда. Әйтәләр бит, йөргәндә бөтен кызлар яхшы, каян килә усал хатыннар. Үзләргә хәзер эшләп чыгарыйм, кыз ничек үзгәрә, егет ничек үзгәрә, ләкин сезнең беренчедән инде вакытыгыз да җитми, яни тапшыруның. Икенчедән бәлки мондый тапшырда андай белән сөйләргә дә кирәк түгелдер, тирәнтен кирип китеп. Ләкин кирәк. Сатар халык мәкале инде монда. Никахтан соң хатын кызның теле, иратның күзе ачыла. Менә анысы да Хаман да менә әйтәм бит инде сайлаганда карап сайла. Элеккегечә бит түгел хәзер. Дөрес сөйлисең, ләкин үзгәртү хисе үзең белән булмаса, син хатыныңны үзгәртергә теләген. Һәр вакытта булырга тиеш ул. Нормаль күренеш ул. Хатын кыз ирне үзгәртергә тырышсын һәр вакытта да. Ир кеше хатынны үзгәртергә тырышсын. Тормыш матурлыгы ул. Менә минем өчен нәрсә бер-береңә абсолют килешеп яшәсәң, нинди хәл була инде ул? Юк, Искәндәр абый, мин шундый дөресен әйтим, мин кызны яки хатынлыкка сайлаганда яхшы әни, яхшы хатын. Менә минем төп ни. Үзгәртү нинди мәгънәдә әйтәм? Парашют әйләнгәнсең. Ул бит үзенә күрә иҗади процесс, үзгәртү. Мин монда әйдәле шундый, нәкъ шундый булды, битеп минем бөтен түземлегенә тыңла дигән сүз түгел ул. Үзгәртү ниндидер бер һаман. Юк, мин булай да иҗатта мин лучше артистларны үзгәртәмен. Мин үзем дә иремне сайлаганда, мин балаларыма әйбәт әти сайлыйм дип сайладым. Минем менә теге Мин дә расчет белән чыктым. Бу сүзне инде мин берәүгә дә әйткәнем. Sonra 25 ел яшисез бәлки. Бәлки расчет буенча чыгарга кирәк. Менә мин бер генә ничек итеп аны хатын кабул иткәндер. Менә инде өйләнешкәч, минем беренче сүзем шул булды. Инде ир буларак беренче гаиләдә минем өчен балалар, анасы минем үземнең әтиәнем, Батик анасы Масин. Бәлки бик авыр кабул иткәндер. Ни өчен беренче урында бала? Балалар, алар безнең киләчәгебез. Без хатын белән икәү шу үзебезнең киләчәгебез турында уйлап яшәргә тиеш. Икенче урында инде ни өчен әтиәни? Ул безнең үткәнебез, ул безнең тәрбиябез. Бары тик шушы тәрбия аркылы гына без ниндидер бәхет төзәй алабыздыр балалар белән дә, хатын белән дә. Өченче урында ни өчен хатын? Ник дигәндә беренче урында безнең киләчәк, икенче урында үткән һәм менә хатын ул бүгенгесе. Балалар бит алар үсәләргә китәләр, үз картың кала яныңда. Шулай бит Искәндәр абый. Менә психологтан сораган шундый бүленеш. Психолог мен белән килешә. Иерархия. Нинди урын? Килешәдән сез белән шул әни, әти, ир, анын балалар. Әйе. Менә моннан килеп чыга күп кенә проблемалар да. Дөресен әйткәндә, чөнки кайбер вакытта хатын-кыз бик күп игътибарны бирә баласына, ират ничектер читтә кала. Һәм ахырдан ират үзенә тиешле менә бу мәхәббәтне назлы тоймаган кебек. Һәм таркалган гаиләләр дә бар шушы нигездә. Дөресме? Менә сезнең иерархияны беләсез килә. Фәридә ханым, Зөлфия ханым. Менә сездә нинди иерархия? Мин психолог белән килешәм. Мин үзем дә психология факультетын тәмамлаган университетта, мин белемле психолог. Анда иң элек кеше, именно хатын-кыз, ир кеше, ирләр өчен. Ир кеше үзе, аннары эш. Чөнки ул таба ризык гаиләсе өчен. Мөһим эш. Хатын да түгел, бала да түгел, әтиәни дә түгел. Бу диннән түгел, бу хәзер психолог яктан име. Аннары гына хатын-кыз, бала, әтиәни калганнар. Хатын-кыз өчен үзе, аннары ире эш түгел. Шулай бит име? Хәзер бит инде гомумән халыкны өйрәтеп бетерделәр эгоист булырга, үзе турында гына уйларга да, аның шуның белән проблемалар да килеп чыга инде. Яшьләр гаилә коралар да, һәрберсе үзе турында уйлый да. Хатын-кыз эшне куя бит икенченегә. Менә балалар гаиләгә нинди үзгәрешләр кертә? Искәндәр абый, менә сез өйләндегез, балаларыгыз туды. Ничек үзгәрде сезнең мөнәсәбәтләр? Менә алар үзгәртә безне. Балалар үзгәртә. Мин әле балаларга күчкәнче бер акыллы фикер әйтим әле. Әйдәгез әле. Теге без монда мәхәббәт турында сөйләшәбез, гаилә турында сөйләшәбез, ләкин ниндидер барыбер рецепт, бәхетле гаилә рецептын биреп булмый.
Һәр кеше үзенчә алып бара гаиләсен. Һәм монда теге тыңлаучылар, караучылар бары тик елмаеп кына утырырга мөмкиннәр. Булар нәрсә сөйлиләр безгә дип әйме. Һәм кабул итмәсәләр, бәлки дөресрәк тә булыр. Һәр кеше үз акылы белән яшәргә тиеш, һәм барып җитәргә тиеш үзенең рецептларын, әйме. Ләкин минем өчен иң бәхетле гаиләнең рецепты шундый. Русның бик матур сүзе бар, подкаблучник дигән, әйме. Нормальный гаиләдә ир кеше подкаблучник булырга тиеш. Шулай килешәм. Ләкин хатын-кыз аны бер кашанда иренә җиткермәскә тиеш. Ул аны сизмәсен. Менә шулай булырга тиеш. Ничек исемен тапмыйлар икән? Мин белмим, татардан исем табып. Чөнки татарда подкаблучник юк. Чөнки татарда подкаблучник юк. Дөрес, менә. Килешәм. Ярар, ә менә хәзер балаларга күчсәк, әйме? Ну, балалар инде үзенчә бөтенләй тормышка, бөтенләй башка гаилә тормышына ниндидер башка төс бирәләр, ниндидер импульс бирәләр, ниндидер мәгънә бирәләр, яңа мәгънә бирәләр. Бу аны да әйтеп бетереп булмый, аңлатып бетереп булмый. Ул үзе бер зур бәхет ул инде бала гаиләдә бала туу. Аныкларны әйтәсе дә юк инде. Аныклар белән инде алар тагын да күңеллерәк, алар артыннан әти-әнисе йөри, алар сиңа кунакка гына киләләр. Шундый күңелле. Менә барыбыз да беләбез кебек, әймен. Һәрбер кешенең рецепты да бар кебек. Ләкин статистика кире санына күрсәтә бит. Кызганча каршы цивилизация алга таба барган саен гаиләләр ешрак таркала, күбрәк таркала. Димәк инде килеп җитмәде микән шул шыр дип әйтик инде, үзгәртеп кырырга. Бераз гына үзебезнең фикерләрне үзгәртергә. Чөнки менә бу әлеге дә баягы эгоизм, әлеге дә баягы һәрбер кеше үзе турында уйлавы, шуңа илтте дә буга инде. Кеше ничектер үзенең пары тиңе турында уйламый, бигрәк үзеннән чыгып, үзе турында кайгыртканнан соңра аның турында уйлый, аның хисләрен исәпкә ала дип әйтик. Һәм шуның аркасында түгел микән? Вакыт җитте дип саныйсызмы? Менә шушы тенденцияны кире борырга. Һәм нинди кыйммәтләргә, гаилә кыйммәтләренә таянып эшләргә кирәк моны? Фәрдә ханым. Бик авыр. Иң хаталы сорауны. Рецептын биреп булмый торгандыр инде мөгаен. Нәрсә икән соң ул менә уртак гаилә гармониясына ирешү. Ничек ирешергә? Матур сөйләгәндә бит инде ул теге купшы сүзләр кушканда ул ниндидер югары бер кебек. Уйлап карасак, менә мин үзебезнең тормыштан гына балалар әлбәттә тормышны үзгәртә, башкача карый башлыйсың, әмма балалар дип кенә икең арасындагы сөйләшүләргә, фикерләүләргә урын калдырырга кирәк дип саныйм. Безнең балалар мәсәлән, әти-әни сәгате дигән төшенчәне беләләр. Безнең менә бик соң була инде ул әлбәттә, кичке якта. 10-га кадәр булырга мөмкин инде. Бер 15-20 минут кына булса да, без икәү генә кухняга кирип, аш бүлмәсенә кирип, без чәй эчәбез. Менә шул вакытта балалар безнең берсе дә кирип, безгә нәрсәдер әйбер дә сорамыйлар бездән, дәресен тикшергә дә кушмыйлар. Алар беләләр, әти-әни сәгате. Менә шушы кыска гына 15-20 минутлык сөйләшү, аралашу, аңлашу да менә шушы гаиләнең нык булуына бер ишарәдер дип уйлыйм инде. Хәзер шуңа да риза, 15 минутка риза. Менә Айбас әйтеп китте. Нитеп әйткәндә инде, гадиләштереп әйткәндә, ниндидер югары әйберләр сөйләмик инде без, тормыштагыны сөйләргә тиеш бит инде. Шуңа күрә әйтәм. Менә Айбас әйтте бит инде замана бәләсе турында. Тагын бер замана бәләсе ул ир баш, хатын муен әйтем ул актуальмы, я булмаса кем таба, шул башмы бүген? Психолог бәлки җавап. Ну, мин үземчә инде ир баш, хатын муен бит инде барбер башкая карар кыла, шунда гына борыла бит инде барбер. Шуннан да инде булай уйлап карасаң, икенче ягын инде бу әйтемнең инде ир баш, хатын муен, ул әлбәттә инде ират барбер дә ул хатын кызның сүзенә, фикеренә колак салачак бит инде, аның фикере аңа барбер тәэсир итәчәк бит инде ул. Булай конкретно гына теге хатын башмы, ир башмы дип әйтеп булмый инде ул. Ират барбер ул хатын кызның фикерен алачак, агар акыллы хатын кыз булса, әгәр дә инде ул зирәк булса, барбер ире дә аның ниндидер үрләргә ирешер, гаиләләре дә нык булыр инде. Менә зирәк хатынның да фикерен белик әле. Хатын кыз үй эчендә хуҗа. Менә ул аның патшалыгы. Ире куркынычсызлык тудырып, аңа менә шуны мөмкинчелек бирә икән, эчендә шунда патша бикә булырга име. Менә ирнең дә тышта эшендә бөтен тормышы бик матур барачак.
Менә шулай дип. Бездә шулай, белмим сездә ничектер. Шундый ноктада без тапшырыгыбызны тамамлыйбыз. Чөнки куркабыз, тагын бер сорау бирсәк, тагын бер тапшыру ким дигәндә сөйләшергә кирәк. Әлегә саубуллашабыз, киләсе очрашуга кадәр дип һәрберегезгә зур рәхмәт әйтеп, гаиләләр нык булсын. Олмас, Амин. Мин бит калдым хәр. Юк.